Имам Ан-Навави рахмулла 40 хадис сүннәт жиынтығында 5-ші хадисni китірә. Әйтә: Ан уммил муъминина умми Абдиллахи Айшата радиаллаху анха. Мөминнәрнең әниләре булган, Абдулланың әнисе булган Гайша анабыз, Алла Тәгаләне разый булсын, قالت әйтте: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аллаһның илчесе әйтте, саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман ахдата фи амрина хада ма лейса минху фахуа рад." Кимдә кем безнең эшебездә, безнең динебездә яңа әйбер уйлап таба икән, ман ахдата, кимдә кем уйлап таба икән, фи амрина, үзебезнең эшебездә, үзебезнең динебездә, хада лейса минху, ләкин аның уйлап тапкан эше диннән түгел, яни безнең динебездә ул юк икән, фахуа рад, ул кире кагыла. Рад, аның мәгънәсе мардуд, кире кагылган, Алла Тәгаләне кабул итми, аны эшләгән кешенең битенә ыргыта кирдән. Равахул Бухари ва Муслим. Бу хадисне тапшыручы имамнар, галимнәр Бухари һәм Муслим. Ике сүннәт җиңтыгында китерелә. Ва фи риваяте ли Муслимин. Муслим сүннәт җиңтыгында аерым анда гына килә, Бухаридә килми. Әйтеп, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям: "Ман амила амалан лейса алейхи амруна фахуа рад." Кемдә кем эшли икән, ниндер бер эшне, һәм ул эшләгән эше безнең динебездә юк икән, лейса алейхи амруна, аның эшенә безнең динебездә юк икән, аның эше безнең динебездә юк икән, фахуа рад, ул кире кагылган. Әйткәнчә, Муслим сүннәтендә китерелә. Ләкин Бухаридә ул тагълиқат булып килә, ансы бар. Әйе. Бу китабында, Сәүдә китабында ул тагълиқатта искә төшерелә менә бу җөмләсе. Әмма хадис буларак ул Муслимдә генә килә. Нашы 5-нче хадис. Шейх Фаузан хафизахулла әйтә: "Қал Имам Науави рахмулла әйтте: "Ан уммил муъминина умми Абдиллахи Айшата радиаллаху анха." Мөминнәрнең әнисе булган, Абдулланың әнисе булган Гайша, Алла Тәгаләне разый булсын, "Хия умму Абдилла." Гайша анабыз аталынды, кунья бирелде, Абдулла әнисе. Уммул муъминина Гайшату бинту Аби Бакр ас-Сиддиқ. Әниләрнең әнисе булган Гайша, Абу Бакрның кызы булган Гайша ас-Сиддиқ. Ансы инде Абу Бакрның лақабы, Абу Бакрның лақабы. Абу Бакрның исеме кем буласың? Абу Бакр үзе кунья бит. Әйе. Абу Бакр ул кунья, Бакрның әтисе. Ас-Сиддиқ ансы кушаматы. Халифату Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ансы инде дәрәҗәсе, ул халиф була. Исеме Абдулла, исеме Абдулла. Әтисенең исеме? Дисең. Осман исемле була. Абу Кухафа. Абу Кухафа. Ансы инде әтисенең куньясы. Ул да шулай Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Мәккәне ачканда ислам кабул итә, аның әтисе аппак чәчле була шундый. Улы яшьтә була инде. Алла Тәгалә башаларына риза булсын. Менә 3 буын сахаби. Пәйгамбәрбезнең хатыны Гайша, аның әтисе, әтисе, әнисе, һәм әтисенең әтисе Госман Абу Кухафа. Менә 3 буын сахабиләр. Нинди зур дәрәҗә бит, 3 буын. 3 буын сахаби. Нинди зур бәхетлектән бит бу. Ва лейса лаха аулад. Әблигәнебезчә Гайша анабызда балалар булмаган. Балалар булмаган. Валакиннаха куният би умми Абдилла. Ләкин шуңа карамастан Абдулла әнисе дип аталынды. Умму Абдилла. Абдулланың әнисе дип аталынды. Ни өчен? Лианнаха халатун ли Абдилла ибн Зубайр. Чөнки Абдулла ибн Зубайрның көтесе була ул. Абдулла ибн Зубайр белгәнебезчә ул сахабаларның галимнәреннән була. Зубайр кем була ул? Зубайр кем була? Ул Зубайр ибн Хавам, Пәйгамбәрбезнең Сафия көтесенең малае була. Һәм ул
ярхамукалла, Зубайр ибн Гавам өйләнә Абу Бакрның кызына, Әсма дигән кызына өйләнә. Шулай булгач, Абдулла племянник була Гайшага карата. Гайша анабыз кем була инде, тетясы була. Факуният бихи, һәм шуңа карап Гайша анабызга кунья бирелә Умми Абдилла. Ләнна ал-халата биманзилати ал-ум. Чөнки тетялык, тетя ул әни дәрәҗәсендә булган хатын-кыз. Күрәсең, әни дәрәҗәсендә булган хатын-кыз. Ва хия Сиддиқату бинту Сиддиқ. Гайша анабыз Сиддиқа, дөресләүче, бинту Сиддиқ, дөресләүченең кызы, Абу Бакрның кызы. Ахабба азваҗин наби саллаллаһу алейһи ва саллям, пәйгамбәребезнең иң яраткан хатыннарыннан. Менә аңладык инде шабит. Умму Абдилла каян кунья бирелде Абдулла ибн Зубайрдан. Абдулла ибн Зубайр ул Гайша анабызның племянниге була. Дәүтә Шейх Фаузан хафизахулла قالت әйтте Гайша анабыз قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Ман ахдата фи амрина хада лейса минху фахуа рад." Кемдә кем безнең эшебездә, безнең динебездә, менә күрәсезме, безнең динебездә бу бәйләнгән дин белән, күрәсезме, күп кешеләргә бу хадисне бәян кылганда, сөйләгәндә яки бидгаттан тыйганда, алар сән нәрсә дип каршы чыгалар, кабул итмәс өчен. Алайса ник үзең машина белән йөрисең? Ни өчен алайса син пәйгамбәр заманында булмаган яңа әйберләрне кулланасың? Ник стиральный машинаны кулланасың? Ник утюг кулланасың? Ник газовый колонкаларны кулланасың? Плитаны кулланасың? Ник халны кулланасың? Бу бит яңа әйбер, бу бит бидат ул. Күрәсезме, бутыйлар. Менә бу хадис аларга каршы. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Фи амрина", безнең динебездә, менә дин белән бәйләнгән эштә, дөнья белән бәйләнгән эштә түгел. Әгәр дөнья белән бәйләнгән эштә яңа әйберләр бар икән, һәм кешелеккә файда икән, монда хәерлек, бәрәкәт. Куллан, Алла Тәгалә биргән ниъмәтне куллан. Нинди яңалыклар бар? Ул яңалыклар синең тормышыңны җиңеләйтә икән. Ул яңа әйберләр тормышыңны җиңеләйтә икән, куллан, син аны, вакытыңны сакла. Бу хәерлек өстенә хәерлек. Анда кирми бит ул. Ләкин динне аңламаган кеше менә шулай бургалана. Шундай әйберләр уйлап табалар. Хәтта сине туктатыр өчен, синең авызыңны бикләр өчен, аклану өчен, беләсеңме, сүзне читкә җибәрү өчен, беләсеңме. Шәйттиреп кемдә кем безнең эшебездә яңа әйбер уйлап таба икән, һәм ул безнең эшебездә юк, безнең динебездә юк. Юк әйбер. Ул кире калган. Каулуху һәм пәйгамбәрнең сүзе: "Ман ахдата фи амрина", кемдә кем безнең эшебездә яңа әйбер уйлап таба икән. Ахдата инде яңа әйбер уйлап табу. Фи шар'ина, безнең динебездә, безнең шариатыбызда. Ва ахдата, ягъни ахдата мәгънәсе ничек? Аужада гыйбадатан, яңа гыйбатны уйлап табу. Аужада уйлап табу. Юк әйбердән уйлап табу яңа әйберне, гыйбадатан, яңа гыйбатны уйлап табу. Лам якун лаха далилун мин китабиллахи ва суннати расулихи саллаллаһу алейхи ва саллям. Ничек яңа гыйбатны уйлап табу? Ничек була ул? Ул гыйбадат, ул эш Аллаһның китабында да юк. Юк, менә Коръән укып чык, ул әйберне таба алмыйсың. Пәйгамбәр сүннәтендә дә юк. Менә бөтен сүннәтне, хадисләрне актарып чык, син аны таба алмыйсың. Бу килеп чыга яңа әйбер. Бу килеп чыга яңа әйбер. Китапта юк, сүннәттә юк. Лианна ал-ибадати тауқифия. Чөнки гыйбадатлар алар бөтенсе тукталынган. Ничек ул тукталган? Тауқифи. Ничек ул тукталган? Аңа өстәргә ярамый. Бикләнелгән, тукталган. Все бетте, капкалар бикләнгән, ишекләр бикләнгән. Бетте. Анда бер кертергә ярамый. Менә бикле ишекелле. Бикле ишекелле. Син өйгә нәрсәдер кертәсең килә, ишек бикле, тәрәзәләр бикле. Аңа кертеп булмый. Иллә мәр кертсәң, тәрәзәне батырга кирәк. Тәрәзәне батсаң, син бузыклык кыласың, син ашарлык кыласың. Менә шулай итеп бикле булган шариатка кемдер нәрсәдер кертә икән, инде ул бузыклык кылучы, ул бидатчы, ул яңалык кертүче, гынаһлы кеше була. Ла юмалу илля бима далла алейхи далилу минха. Аллаһның динендә, Аллаһның шариатында бер нәрсә эшләргә ярамый, илля мәгәр дәлил булса гына. Дәлил бар икән эшлә, дәлил юк икән эшләмә. Эшләмә.
Менә син яңа әйбер ишетәсең. Менә ниндер нәрсәдер ишетәсең яңа әйбер. Ниндер әйберен эшләргә кирәк, ниндер нәрсәдер дугалар кылырга кирәк, сүрәләр укырга кирәк, мондый эшне эшләргә кирәк, мондый намаз укырга кирәк, ниндер ураза тотарга кирәк. Син шундый мәгълүмат ишеттең. Шул вакытта син моны шул вакытта эшләргә ашыкма. Башта белеш, тукта, кай дәлил моңа? Дәлиле кая микән? Ничек микән? Дәлилен башта белик әле. Белмичә бит инде эшләп булмый. Бирәк тә безнең заманнарда кем нәрсә тели, шуны сөйли бит хәзер безнең заманнар шундый. Кем нәрсә тели, дин турында яза, китаплар яза, нәрсәдер сөйли, вагаз сөйли, тегесен сөйли, мосын яза, тегесен яза. Кемгә нилен диләр бит. Бирәк тә безнең заманда. Сак булырга кирәк. أما لم يدل عليه دليل فإن الله لم يشرعه. أما أغرى ниндер эшкә дәлил күрсәтми икән, юк, Коръәндә дә андый күрсәтмәләр юк, Пәйгамбәр хәдисләрендә аңа күрсәтмәләр юк. Бу килеп чыга Алла Тәгаләне шариатка кертмәгән, Алла Тәгаләне дин итеп куймаган. Алла Тәгаләне дингә кертмәгән. Агар дингә кертмәгән икән, ул әйбер юк. ومن تقرب إلى الله بشيء لم يشرعه فهو مبتدع. Кемдә кем диндә булмаган эшләр белән Аллаһ Тәгаләгә якыная икән, игътибар итегез. Кемдә кем диндә булмаган, Коръәндә, хадистә булмаган эшләр белән, гыйбадатлар Аллаһ Тәгаләгә якыная икән, ул бидгатчы, мубтади, яңа берәр уйлап табучы, мухдис, яңа берәр уйлап табучы була бу. Фиддин, диндә. Ма лейса минху, диндә ул әйбер юк. Һәм бу бик куркыныч. Бу динне юкка чыгар, бу динне әрәм итү. Аллаһ Тәгалә безгә биргән динне әрәм-шәрәм итеп юкка чыгару. Ничек безгә хәле булган христианнар, яһудлар ушу дингә өстәү сәбәпле бит юкка чыкты, шулай бит. Юкка чыктылар менә. Христиан диннән, Гыйса диннән бер дин калмады менә. Дөрес дин калмады. Мусаның диннән бер дөрес дин калмады. Менә шулай итеп Пәйгамбәребезнең дине белән дә, ислам дине белән дә шулай шәригать тырышалар. Күпме һөҗүм итәләр, күпме яңадан яңа бер уйлап табырга тырышалар. Һәм шуны яклыйлар да, Менә күз алдына китер, агар шулай иреклек бирелсә, менә бер кеше бер уйлап таба, икенче уйлап таба, уйлап таба, һәм безнең динебез тулаем уйлап табылган эшләрдән җыела. Син үзеңнән булган балаларга нинди дин тапшырасың? Менә шуны күз алдына китер. Үзеңнең булган буынна, балаларыңа, оныкларыңа син нинди дин тапшырасың? Менә син Аллаһ каршында ничек җавап бирәсең? Без бит Аллаһның динен, чиста динне тапшырырга тиешбез. Чиста динне тапшырырга тиешбез үзебезнең аста булган буыннарга. Безнең өстебезгә йөкләнгән вазифа бу. Аллаһ каршында ничек җавап бирәсең? Агар син бидат кылып йөри торган булсаң, балалар, оныклар сиңа карый. Әтием, әбием, әнием, бабам, менә мондый эшләр эшли икән, мондый гамәлләр кыла икән. Алар карап торалар бит сиңа. Син күрсәт фақат сүннәтне, фақат Коръәндә һәм хәдистә килгән эшләреңне күрсәт, бидатны күрсәтмә балаларыңа. Ярып китмәсеннәр. Үз башыңа гынахлар алма бер үк. Синнән кабатлап эшләсәләр, менә бер балаң булса да, сиңа карап эшли икән ул бидатны. Менә ул баланың гынахсын син күтәрәсең. Агар да ул балаң тагы үзенең балаларын өйрәтә икән бер 10 баласына. 10 булмасын, 5 баласына өйрәтә икән. Менә 5-6 кешенең гынахсын аласың. Аннары тагылар 5 булса 25 бала. Ничә 30 кешенең гынахсын үзең өстеңә күтәрәсең. Һәм бу дәвам итә. 100-гә дә менә, 1000-гә дә менә, 2000-гә дә менә. Аның өстәвенә балалары дәватчы булса, хәзрәт булса, ул биятыңны таратып бирсәләр, күрәсең ничек? Кат гынахлар җыела сиңа. Шуңа сак булырга кирәк. وعمله مردود عليه لا يقبل عند الله سبحانه. Һәм кемдә кем шариатта булмаган эшләрне эшли икән, аны гамәле, эше кире кагылган. Алла Тәгалә барыр кабул итми. Менә ни файда бар? Нәрсә телисең син бу бидат белән? Бу яңа эшләр эшләп нәрсә телисең син? Аллаһ ризалыгына син ирешмисең, Алла ачу була. Алла Тәгалә кабул итсен, әҗер саваплы булсын дип уйласаңмы? Ул кабул ителми, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллям мардуд дип әйтә, кире калган, аңа бер әҗер савап юк. Анда фақат Аллаһның ачуын. Син фақат Аллаһның ачуын аласың. Син фақат Аллаһның динен үзгәртүче буласың. Аллаһның ләгънәтендә буласың. Ул хәдисне без карап киттек, китап тәүхидтә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи ва сәллямның сүзләрен җиткерә Гали радиллаһу анһу. Һәм шунда искә төшерә ләгънәт кылынганнарны. Һәм шуның берсе кем? Мән әва мухдисан. Кемдә кем
Muhdис нәрсә ул? Яңалык эшләүчеләрне яшерсә, кемдә кем яңалык эшләүчеләрне яшерә икән, саклый икән, яклый икән, Аллаһның ләгънәте дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хәбәр бирә. Ул ләгънәт кылды. Ман забаха ли гайриллаһ, кемдә кем Аллаһ исеменнән түгел, ә башка зат исеменнән мал чала икән. Күрәсең, менә шушы бүлектә иде ул. Шушы бүлектә искә төшерелә. Анда 4 әйбер искә төшерелә, һәм шуның берсе кемдә кем мән әвва мухдисан, кемдә кем бидатчыны, мухдис, ягъни яңалык китерүчене яклый, саклый, каплый. Беләсеңме? Хакыкны яшерә. Бәйе. Анда галимнәр бу хадисне аңлатканда әйтәләр, мухдисның мәгънәсе монда 2 мәгънә. Беренче ул гынах кылучыны. Мәсәлән, кеше гынах кыла. Мәсәлән, кеше урлый, яки кешене үтерә, яки инде зомлык китерә. Ә син беләсең ул урлаганын. Шулай бит. Һәм аны эзлиләр, кем урлады. Ә син беләсең, син яшерәсең. Хәтта синнән килеп сораган мөмкиннәр, син күрдеңме ул урлаганын? Син юк, күрмәдем. Яшердеңме? Менә Аллаһның ләгънәте монда кешегә төшә. Күрәсеңме? Гынах кылды, һәм гынах кылган күрде ул аның, яшерә. Һәм икенче мәгънә ул хадискә мухдис, ягъни яңалык чыгаручы, ул бидат кылучы, диндә яңалык чыгаручылар, бидат кылучыларын яшерү, аларны яклау. Син бидат кылучыны киресенчә аны тәнкыйтьләргә тиешсең, аны туктатырга тиешсең, кулыннан тотып насихат кылып туктатырга тиешсең. Син юк, аны яклап утырасың. Менә Аллаһның ләгънәте шуларга төшә. Баракаллаху фикум. Ни өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мухдис, яңалык китерүче дип атый? Чөнки хәтта гынах кылучы кеше дә ул яңалык китерүче. Яни Адам алейһиссалам җир өстенә төшкәндә ул гынахлар кылып бирмәде, шәбит. Адам, аны хатыны Хава, ул Аллаһка гыйбат кылучы булды. Җир өстендә гынахлар юк иде. Кеше үтерү, зина кылу юк иде. Һәм яңа эшләр пәйда булды. Яни буыннар вакытлар булу белән зина пәйда булды җир өстендә. Яңа әйберме? Яңа әйбер. Кабил Хабилне үтерә. Менә яңа әйбер килеп чыкты. Менә һәр гынах ул яңа әйбер җир өстендә, яңалык дип аталына. Һәм дингә дә ул яңа әйбер кертү дип аталына. Шуңа да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям мухдис дип атала. Яңалык эшләүчене кемдә кем яшерә икән, инде Аллаһның ләгънәте аңа төшә. Күрәсеңме? Менә бидаттан бер хәерлек юк. Зыяннан башка. Шуның өчен ни аны эшләргә, нәрсә белән акланырга? Ничек син Аллаһ каршына акланмакчы буласың? أيتشغ لأن العبادة وسائر الأعمال لا تصح إلا بشرطين. شنك غيبادات هم بارش عملlar, izg'amallar, olar dürüst bulmuyor illa mer 2 şart bilen. Mana 2 şartın var ekan işle oluşun, 2 şartın yok ekan işleme de sen. Vaqtni o'tkar, bar qabul tugul. Al-awwal birinchisi al-ikhlasu lillahi azza wa jal. Birinchisi Allohga qarta ixlosli bo'luv. Uni ishlaw. Bir kimga da ulush chiqarmaysan. Allohga. Alloh rizoligi uchun nashlaysan. Al-thani ikinchisi al-mutaba'atu lir-rasuli sallallohu alayhi vasallam. İkincisi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iyaru. Peygamberimiz öğretkençe gıybet kulu hem bidatlar kılmav. فلو أن الإنسان جاء بعبادات محدثة ليس فيها شرك أبدا كلها خالصة لله ولكنها ليست من شريعة النبي صلى الله عليه وسلم فهي بدعة مردودة لا تقبل. آخر ذاك الشيء غيباتlar işli. Yangadan bulgan yanga gıybetlerin işli Allah Teala'ga. Anda şirik yok. Bütün ise Allah rızalығы için. Allah rızalығы için ol bidatların işli. Lakin o Peygamberimiz şeriatında tugul. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeriatında tugul. Peygamberimiz dinde tugul. Mana bu yana uylab табылган эшләр, алар бүтүнсе бидат була һәм кире калган. Аллаһ каршында ул кабул ителми. Аллаһ каршында ул кабул ителми. Яни файда юк аның эшләвендә. فلا يقبل العمل إلا بهذين شرطين. Шайтырып билеп куйык, язып куйык, ятлап куйык, гамәлләр кабул түгел illa мар 2 шарт белән генә. Беренче Аллаһка ихласлы булу, икенче Пәйгамбәргә ияру. Шуңа да менә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ кәлимәнең мәгънәсе ничек соң? Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ, ла илаһа иллаллаһ гыйбәткә лаеклы зат юк, мар Аллаһ кына. Менә бүтән гыйбәтләр Аллаһ кына лаеклы. Менә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад расулуллаһ ничек ан мәгънәсе? Ияргә лаеклы булган зат ул Мухаммад үзе генә. Шуңа да галимнәр тәүхидне 2гә бүлделәр. Беренчесе ул гыйбәттә булган тәүхид,
икенчесе иярүдә булган тәүхид. Ул пәйгамбәребезгә булган тәүхид. Пәйгамбәребезгә булган тәүхид тә ул тәүхид дип аталына. Беләсезме? Ла илаһ кына тәүхид түгел, пәйгамбәребезгә иярү, пәйгамбәребез саллаллаху алейһи ва саллям кушкан чагына эшләү, аны үрнәк булучы итеп берләү пәйгамбәребез бу да тәүхид була. Күрәсең, пәйгамбәребезне берләргә кирәк, аңа иярүдә. Башка затларга иярмә. وقد مضى شرط الأول في قوله صلى الله عليه وسلم أي برنش شرطك biz دليل aldık. Аны biz карап киттек. Ул إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Хәбер гамәлләр нияткә күрә, һәм хәбер кешенең ниятенә күрә җәза бирелә. Biz аны карап киттек беренче хадис шайбит. Менә шу беренче хадис күрсәтеп тора беренче шартка. فهذا شرط الإخلاص بو عند إخلاص لق شرطه أما شرط المتابعة فهو في هذا الحديث أما بينبرزة يرو نابلغان شرط من أبو حديث بزيا كورسته من أحدث في أمرنا هذا ليس منه فهو رد من أبو حديث بزيا شوان كورسته قوله بينبرزة سوزه فهو رد أول كيرو قالغان دي بيته أي مردود عليه أنا كيرو قاغلا أنا كيرو إلين قويته قاول تقول إسكامن بجتمي كوكامن بجتمي кире әйләнеп кайта. Ла юкбалу инда Аллах каршында ул кабул түгел, син белеп куй. Зарани бил. Мен хари бидат кылам, мотор, машалла, монда крен укылам, монда шундый изгелекләр, хәйрлекләр. Но крендә юк, хадистә юк. Син шуны беләсең икән, инде үзең алдануга әйт. Бу кабул түгел. Ничек кенә ихласлы эшләсәң дә, елап эшләсәң дә, юк кабул түгел Аллах каршында. Син юк әйбергә өметләнәм, Алла кабул итәр инде. Алла кабул итәр әле дип. Юк. Çünkü Altıra aytgan qabul etmeyim deb aytgan. Sen aytasan, yo'q qabul etadi deb aytasan. Nechuk Alloh ismidan сөйләшәсең син? Ümitlenmiysinmi? Altıra qabul etmey ул яңа булган эшләрне. Мәхмә атбa'al insanu nafsuhu fihi. Күпмегенә кеше үзен җафаласа да, интектерсә дә шу эшен эшләүдә, Алtıра qabul etmey. Мәхмә khalusat niyyatuhu fihi. Күпмегенә ихласлы булмасын үзенең эшендә. Фала юнзару ila salahi niyya. Күрдеңме? Ниятнең изгелегенә каралмый. Хусн al-qasdi һәм аның яхшы ниятенә каралмый. Менә бу кагыйдә. Менә бу кагыйдәне үзегезгә язып куегыз. Гынахлы эштә ният ярдәм итми. Менә гынахлы эшләр бар бит. Менә син әйтәсең, кара. Менә арак эчәм. Менә ана 40 градус салкынлыклар, 30 градус салкынлыклар. Менә бер рюмка эчсәң, ул сәламәтлеккә файдалы. Һәм сәламәтле булса, мин 5 вакыт намазны үз вакытында укыйм, иртәнге намазга да уянам. Аннары менә укыйм да, гыйлем да алам. Менә нинди исән кеше булам. Күрәсең, ният изгеме? Ният изге, гамәлең начар. Синең бу ниятең ярдәм итмәячәк. Күрәсең, ният сиңа ярдәм итми, гынахлы эш инде ул. Аны күп менә ихласлы ният белән эшләсәң дә, бары гынах булып кала. Күрәсең, шайтыр бүтән гынахка да шулай. Нинди генә ихласлы булма, нинди генә яхшы ният белән эшләмә ул яңалыкларны, бидгатларны, мондый изгелеккә ирешәм дип. Ул синең ниятең ярдәм итми. Бәллә будда минә мутабаати хатта юкбалу ал-амал. Сиңа пәйгамбәргә иярә кирәк, хатта синең гамәлең кабул булсын өчен. Фәин хала мин ахади хазайни шартайни фа хуа мардудун аля сахибихи. Агар да ике шартның берсе генә булмый икән, аның гамәле, аның эшләгән кешенең үзенә әйләнеп кайта. Фи хада дәлилун аля бутлани al-бид'и җамиха. Монда дәлил булып тора. Бу хадистан без дәлил алабыз. Хәбер бид'ат тулысы белән алар батыл. Бүтән бид'атлар тулысы белән алар ялган, батыл кабул ителми. Ванна сахибаха аthиmun. Һәм аны эшләүче кеше гынахлы була. Гайры мәҗүр. Аңа бер әҗр савап табылмый. Менә ул бит әле сине гамәлең кабул түгел, әле ул бер хәл, шулай бит. Менә син бер бидгат эшлисең дә, яра кабул түгел, ярар. Булмас дип. Ул бер хәл, ләкин аның белән генә бетми бит. Аның белән генә бетми. Кеше гынахлы була Аллаһ каршында. Аллаһның ачуын ала торган була. Лианнаху мухдисун фи диниллаһи ва лайса минху. Чөнки Аллаһның диненә яңалык китерүче була. Ул әйбер Аллаһ динендә юк. Менә синең хакың бар Аллаһ динен үзгәртергә. Нинди хакың бар? Ул бит ислам синеке түгел, шулай бит.
У бит син уйлап тапкан дин түгел, у бит Аллаһның дине. Ни хакың белән син, ни хакың бар синең Аллаһның диненә бидат кертергә? Ничек? Ничек син кешеләрне алдап йөри аласың? Менә бу эш Аллаһ Таала моны ярата, моны эшләргә кирәк, моны булдырга кирәк, эшләгез кешеләр, җыелышыгыз дип. Ни хакың бар? Менә нишләп син кешеләрне алдыйсың шулай? Бидат таратып. وفيه دليل على أن البدع في الدين كلها مردودة. Мында хадистә тағы дәлил алабыз. Диндә һәр бидгат бөтенсе кире калган. ففيه رد على من يقول һәм бу хадистә тағы файдалабыз. Шундый кешеләрнең сүзләренә каршы сүз бар. Бар шундый кешеләр, алар әйтәләр: "Инна хунака бид'атан хасана." Бар яхшы бидат бар. Бар яхшы бидат бар. Яхшы күркән бидат бар. Менә шундый кешеләргә бу хадистә аларга каршы сүз. Ва Расул саллаллаһу алейхи ва саллям якул фи الحديث آخر نشك پیغمبر صلى الله عليه وسلم ikinci hadisinde әйтә: فإن كل محدث بدعة. Һәр яңалык әйбер ул бидат. Ва кулу бидатин далала. Һәм һәр бидат ул адашу. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу хадисне шулай сүннәт җинтикларында китерелә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям һәр хутбада әйтә торган булган. Һәм моны Җабир радиллаһу тапшыра, Ибн Масуд тапшыра. Җабирдән тапшырганы инде Муслим сүннәт җинтикларында китерелә. Һәм башка бик сүннәт җинтикларда китерелә бу хадис. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям хутба сайын моны әйтә торган булган. Һәр яңа әйбер ул бидат, һәр бидат ул адашу. Күрәсезме? Хәтта кешеләрне кисәтү өчен аң булыгыз, сак булыгыз, яңа әйберләр эшләмәгез, алар бидатлар һәм һәр бидат ул адашу. Кеше бидат кылай икән, инде адашты. Инде адашты. Бидат уйлый. Менә бидат эшлим, анда изгелек, хәерлек, Алла кабул итә. Инде бу фикер менән син адашкансың. Адашып киткәнсең, беләсеңме? Кемдер әйтә: "Бидатун хасана." Яхшы бидат бар. Хәтта кабер әйтәләр, бидат ул 5 төрле. Бар ваҗиб бидат, бар мустахаб бидат, бар мубах бидат, бар харам бидат, бар нинди тагы? Макрух бидат бар, мустахаб 5-кә хәлиш уллар. Бу инде субханалла пәйгамбәребезнең сүзенә каршы килә. Һәм кем генә ул сүзне әйтмәсен, кем генә нинди генә галим әйтмәсен ул әйберне, бидат ул 5 төрле була дип. Ул кире кагылган аның сүзе. Аның сүзе кабул ителми. Хәтта Имам Науидән дә ул сүз китерелә, аның китапларында. Хәтта ничек бер адашкан кеше теге сөйли, китапка суга. Менә сез вахабитлар безне ачуланасыз. Biz bidatны 5-кә бүлгәнгә, бидат 5 төрле булганга, менә бит Имам Навави үзенең китабында әйткән, карагыз, ашып карагыз фәлән, шундый биттә, шундый китапта дип, менә карагыз, алайса ул да бидатчы дип, сез аны бидатка чыгарасыз дип, шайтыр кычкырып шундый сүзләрне әйтә. Хәтта Имам Ан-Навави рахмаллаһ, хөрмәтле галимебез, имамыбыз, шундый сүзне әйткән ширакта да, ул бит кеше, ул кеше заты, шай бит. Ул кеше заты, ул бу мәсьәләдә ялгышкан. Ул теләп ялгышмаган, ул хәйрлеккә, изелеккә ирешәм дип ялгышкан. Ләкин ялгышкан, Имам Навави рахмаллаһ үзенең сүзе белән шулай ялгышкан. Бидат ул 5 төрле була дип. Ул ялгышкан, аның ялгышына ияргә ярамый, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзе каршы. Куллу бидатин далала, һәр бидат адашу. Бетте, монда бер нинди исключение ясарга ярамый. Алар исключение ясыйлар, алар әйтәләр бит. Бидат ул начар, ул адашу, но кроме яхшы бидаттан тыш. Менә яхшы бидат ансы ярый. Хәзер сорау, нәрсә ул яхшы бидат? Менә син сораулардан, нәрсә ул яхшы бидат? Чөнки һәр кеше һәр әйберне үзенчә яхшы итеп күрә. Алар карады, мәүлид яхшы, яхшы. Җисе кырыгы яхшы. Монсы яхшы, тегесе яхшы. Ася монда битте, монда бөтен бидатта яхшы бит. Агар да булай карасаң, шулай бит инде. Аларның фикер белән карасаң, һәр кеше үзе, кайбер кеше килешме? Юк, җисе кырыгы юк, ул яхшы түгел, чөнки менә тәктә акчам юк, мал-мөлкәтем юк, һәр тагы монда өчесе мәҗлис үткәрә кирәк, җисе тагы мәҗлис үткәрә кирәк, кырык тагы мәҗлис үткәрә, күпме акча бит ул. Юк, бу яхшы түгел. Юк, яхшы, нигә без бит үзебез ризалык белән эшлибез. Монда әнә туганнар килгәндә күрәнү кылабага сөйләнә, тегесе, ни яхшы бит. Күрәсез, һәрбер кешенең яхшылыкны үзе аңлый. Шулай бит. Шуның өчен Аллаһның хикмәте белән, Аллаһның фазиләте белән менә мондай дин эшләрен кешенең кулларынан калдырмады Аллаһ Таала. Шуңа Аллаһ Таала динне башыннан алып ахырына хәтле
Алла Тәала үзенең пәйгамбәре аркылы җибәрде. Менә шушы дингә риза булыгыз, шушы динне тотыгыз, моннан артык эшләмәгез. Бетте. Әгәр 7-сендә 40-ында Мәүлидтә анда хәерлек, изгелек, күркәмлек булса, беренче бул аны Мухаммад эшләре. Аны пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям эшләде. Пәйгамбәр заманында үлеләр бар ие, үлеп китүчеләр бик күп бар ие. Ләкин бит пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям аларга мәҗлесләр үткәрмәгән. Бу килеп чыган, ул үткәрү кирәк түгел. Монда хәерлек юк, монда изгелек юк. Алла Тәаланы кабул итми дә. Һәм хәзрәт кеше белә бит. Менә бөтен хикмәт тә нәрсәдә? Хәзрәт кеше белә, ул белә, бу бидгат бит. Бу бит юк бит инде. Бара кешеләрне һаман алдап утыра. Менә булды, яхшы мәҗлес булды, дугалар ирешә сезнең мәйетләрегезгә. Всё, аларга бөтен әйбер яхшы була, йоклап ятачаклар яхшы гына әйттереп, әйбәт дип алдап китә инде. Һәм кешеләрнең мал-мөлкәтләрен алдап ашый. Аларның ашаган ризыклары харам. Хәзрәтләрнең. Ул хәзрәтләр харам ризык ашыйлар. Чөнки кеше алдылар, кеше бит ышана. Хәзрәт бит әйтте, менә безнең мәйетләр безгә ирешә, безнең мәйетләр безгә яхшы була, безнең мәйетләр безгә ул бит инде кеше бит ихластан эшли бит инде шулай бит. Гади татар халкы ихластан эшли инде, белмичә. Әлбәттә аның ихластан эшләү ярдәм бирми, аңа әҗр савап юк. Һич онда гынах булмас дип өметләнәбез. Менә гади халкы ишетмәгән, аның бидатын ишетмәгән кешеләр һич онда гынах булмас инде дип өметләнәбез. Кем белеп эшли икән, аңа гынах языла. Ләкин әҗр савап итак булмый. Ничек кенә бургалама әҗр савап булмый. Ничек кенә аның мәйетләренә бер изгелек барып ирешми. Чөнки аларның изгелекләре күтәрелми ул күккә. Алла Тәала ирештерми аларның ул изгелекләрен, беләсезме? Баракаллаһу фик. Шуның өчен субханаллаһ, бик хәтәр эш. Әле бездә бит гур садакалар да бар. Хар да бар ул нидер җирләрдә. Ул бит кеше талау, кешенең мал-мөлкәтен ашау бит ул, беләсезме? Кемдер кредитка алып ясый. Субханаллаһ. Ул менә бу ялган хәзрәтләр, мал-мөлкәткә туймас хәзрәтләр, шундый бидатлар уйлап табып бетергәннәр. Бер аштан икенче ашка йөреп, һәр вакытта тук булырга, тәмле берләр ашарга, кеше мал-мөлкәтен җыярга гур садакалар уйлап тапканнар. Мәйет чыккан өйдән баралар да, әйдә хәзрәтнең өлешен бирегез инде. Нинди хәзрәт өлеше? Минем өлеш, нинди өлеш? Бер сарык, бер сарык алып китә торган булганнар. Бер сарык, бер кәҗә. Ой, син менә өйрәнмә юк бит бирегә дияс. Менә бит өстендә томан бар дип әйтә икән. Күрәсезме? Өстендә томан сара ди. Менә өйрәнмә юк бирегә дияс. Менә күрәсезме? Өстендә булган киемен салдырып алып киткән бер хәзрәт. Менә күрәсезме? Аның киенергә киеме юк ул вакытта, ул заманнарда. Яра хәзер бар инде. Киенергә киеме юк. Теге әйтә, бир сараңны, сарык юк. Бит өстендә туның бар бит, сал да миңа бирде. Салганда биргән. Әтиләр үлеп китә. Әнисе кала, балалары кала, ашатырга эчетерлек бит әтисе үлеп китә бит инде. Соңгы кәҗәсен алып чыгып китә. Баласына эчертә торган, балаларын эчертә торган, савып эчертә торган кәҗәсен алып чыгып китә хәзрәт. Нинди шундый менә катып бәгырьле кешеләр бар шундый менә. Ис китмәле. Күреп тора бит инде, ире үлеп киткән. Монда өйдә хатын-кыз кала һәм ничә бала бар анда. Бәләкәй сабый балалар. Шуның өйләреннән кәҗәне алып чыгып китә, ияртеп. Моны беренче аңлатып булмый. Беренче аңлап. Бу ялган әйбер, бу бидгат әйбер, бу яңа әйбер. Менә шулай итеп, мен әйтәм, нәфрәт уята. Конечно, нәфрәт уята. Нәфрәт уята. Әнә без бит мәктәптә укыганда әдәбият дәресләрендә гел мулла белән булсадан бит көлеп язалар бит шигырьләрдә, пьесаларда, анда хикәяләрдә гел мулла белән булсадан көлеп язалар. Яза, конечно, яза. Шулай итеп халыктан көлгәч, мыскыллагач, соңгы мал-мөлкәтне алып чыгып киткәч, кеше малын хаксызга ашагач, яза инде. Аның кем гаепле? Әле миндә истәяле шулай бер 15 еллык микән инде. Әхнә хавида малай үлгән бит инде. Миңа килде дә, менә хәзрәт, миндә сарыклар бар инде. Әйдә менә бу эшлибез ди. Сарыгын бирәсе килми бит инде. Хәзрәт, әйдә менә бу эшлибез ди. Мин ди сагар сарыкны бирәм ди сиңа ди бит. Булай образыңны бирәм. Син миңа карыйсың ди. Моның бит малай үлгән. Син мине жәлләп кире миңа кайтарасың садака итеп ди. Әйтә шулай шигәле ди. Менә син бирәм ди образыңны ди. Син мине жәллисең ди әйтеп. Абзый кирәк түгел үзеңә булсын дип шулай итеп миңа әйт әле ди. Мен әйтәм, кирәк түгел сарагың да, берәй кирәк түгел мен. Шотланып китте, беләсеңме? Сикерә башлады шунда.
Субханалла. Менә бит ничек кешеләрне шандырып бетергәннәр югай бергә. Минем күрше Абдулла абзый хәзрәт булып йөргән вакыт инде ул. Шуннан килен ничектер тавышка килгәннәрме? Кешедән сарык алып, сарык ашап ятасың, авыл савытына барып әйтәм мен сине дип тегене. Шуннан тукталды ул садакасы дигән әйде. Дәвам итик. Ва иннамал бид'у куллуха саййатун ва мардудатун бин насл хадис. Бу хадисның сүзе белән күрсәтеп тора. Һәр бид'ат ул начар, кабахат, кире кагылган, Аллаһ каршында юк. Аллаһның ләгънәте, фәрештәләрнең ләгънәте, кешеләрнең ләгънәте. Менә бу кешеләр әллә каргамыймы? Соңгы кәҗәсен алып киткәнгә. Каргый әлбәттә, балалары каргый. لكن هؤلاء يحاولون إجازة البدع وتحسينها. Ләкин башында кешеләр алар тырышалар, шушы бид'атларны яхшы итеп кешеләргә күрсәтергә. Аны рөхсәт бирәләр. Әйбәт үткәрә кирәк, тегесе мысы. Аны матур яктан күрсәтәләр. Фаякулун хамәйтәләр ан бид'атил ихтилаф al-мавлиди би мавлиди Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Хамәйтәләр мәсәлән пәйгамбәр туган көнен үткәрү хакында. Иннаха бид'атун хасана, нинди яхшы бид'ат дип әйтәләр. Ленаха далилун аля хубби Расулиллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Хамәйтәләр чөнки пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям туган көнен үткәрү ул пәйгамбәрбезнең яратуына күрсәтә. Дәлил булып тора. Син пәйгамбәрне чынлап та яратасың икән дигәнне күрсәтә. Субханалла, нинди шундый дөрес фикер йөртмәүлек. Фагала каулихим, алар иткәнчә нәрсә килеп чыга бу? Хада якуну Абу Бакр ва Умар, Усман ва Али ва акабиру сахабати ла юхиббуна Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу нәрсә килеп чыга? Абу Бакр, Умар, Усман, Али һәм зур сахабалар, алар берсе дә пәйгамбәрне яратмаганнар килеп чыга. Алар үткәрмәгәннәр пәйгамбәрнең туган көнен. لأنهم لم يقيموا المولد شيء كلار برسدة مولدين وتكرمجنار بل قرون المفضلة كلها لا تحب رسول صلى الله عليه وسلم بلكم بو كورساتما إن يخشى zamanlarda yaşayan Müslümanlar, tabiinler, tabiinler, sahabeler, onlar birse ötkərmənlər peyğəmbərimizin tuğan günün. Bu kilib şahlar birse peyğəmbərimizni yaratmağanlar mı? Şuluq mənə onlar üzər etələr. Biz Əbu Hanifə məshabında. Eydə getir bir söz Əbu Hanifə etdi mi? Onun şagirdləri Abu Yusuf, Muhammed, Zufar, onun şagirdləri birisi bolsa da peyğəmbərimiz tuğan günü ötkərgənlər mi yoxmu? Onun şagirdləri birisi bolsa ötkərgənmi tuğan günün? Kitaplarda var mı ol tuğan günü ötkərib peyğəmbərimizdən? Yox bit ol, yox əybir. Tarixdə bulman əybir ol. Biləsinmi? لأنها لم تحتفل بمولده صلى الله عليه وسلم. Çünki Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləm ötkərmə özün tuğan günün. Həm nasıl bulğan ən xeyirli kişilər birisi də ötkərməgənlər Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləmin tuğan günün.